Татар кунакка килсә, чәй эчмичә китми, ди татар халык мәкале. Ә инде кунаклар килсә, татарлар мул өстәл белән каршы ала. Аңлагансыздыр, бүген без яраткан ризыклар турында сөйләшәбез. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Дилә Нигматуллина. Кызганыч, бүгенге тапшыруыбызда без алдагы җырчыбыз белән сау булашырга мәҗбүр. Иҗади уңышлар теләп, аны озатып калабыз. Атна безнең премьерасы белән дә танышыр вакыт килеп җитте. Игътибар экраннарга. Айгүл Закирзянованың яраткан ризыгы ул барыбызга да таныш булган татар халкының ашы өч почмак. Бу бар гаиләне бер өстәл артында җыя торган гореф-гадәт. Иң тәмле өч почмаклар ул, әлбәттә, мәхәббәт белән бергә пешерелгән.
түгәрәк. Яшик диләр бергәләр, күп вакыт алай булмай. Язмыш бит бездән тормай. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүттән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу арты, өзелер җепне тарты. Әкләре дөрләп янмай, сөюгә урыны калмай. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүттән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу Ташта чыкмай тормай, болыт таралмай калмай. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүттән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу Алдагы җырчыбызның җаваплары гадәттәге шәт түгел һәм аңлаешлы. Минем өчен иң тәмле ризык ул әни әзерләгән ризык, диде ул. Аеруча кыздырылган кыстыбы ярата икән җырчыбыз. Эх, үземнең дә кыстыбы ашысы килә башлады. Җитсен инде җирләр кипсен, кайтырмын мин кыштай кагына. Без кайтырбыз әнкәй дип көткәндә, син бел безнең өчен бергәнә. Еллар үтәр менә бүгенгедә, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй дип көткәндә,
Изгерлык без бит балаларын Туган илгә хезмәт итәбез Синең белән булу мизгелләрең Айлар аша өзлеп көтәбез Без койтыр бәзән кәйтик көткенә Син бит безнең өчен бер генә Менә бүгенгедәй Сакланырсың безнең күңелдә Без кайтырбыз әнкәй тик көткенә Син бит безнең өчен бәйгенә Еллар үтәр менә бүгенгедәй Сакланырсың безнең күңелдә Еллар үтәр менә Сакланырсаң безнең күңелдә Сакланырсаң безнең күңелдә Айгелнең яраткан ашамлыгы ул бәйрәмнәрдә пешерелә торган үрдәк бәлеше. Ләкин бәйрәмнәрдән тыш пешерелсә, ул аңа үзе бер күтәренке кәйеф чыганагы була. Иң мөһиме ашамлыкларда ит күп булсын ди ул. Зәңгәр экраннарыбызда Айгел Зәйнуллина.
Минем яраткан ашамлыгым ул әнием пешергән коймак. Кичкене чагымда еш кына коймакларның хуш исенә уяна идем. Аннары гаилә белән бергәләп чәй-чәйдек ди җырчыбыз. Коймак исләре әллә монда ук килеп җитте инде ярый. Сез җырчыбызның клибын карый торыгыз. Ә мин киттем чәй эчеп киләм. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Хасидә төркем кызларының язмышлары сезнең кулда.
Ләйсән Шәйхетдинованың яраткан ризыгы ул итле бәлеш тә, кыздырган бәрәңге дә, какланган куаз да түгел, ә сөтле чәй белән шоколад. Аннан әле туңдырма да ашап куйса, күтәренке кәйф көне буена җитә. Ләйсәнне үзен бирегә чакырабыз һәм лайыклы урынына тапшырабыз. Кебек хисләр таша, сулар кебек, ләкин үткәннәрне кире кайтарулар мөмкин түгел. Синең сүзләр җаныга сихәт, бергә шакта нинди рәхәт. Озак яша, бәхетле бул, сиңа хәнкәй бик зур рәхмәт. Әниен кесине дөньяның яктасы. Җанымның яртысым, әниен ки елама, бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Еллар йөгереп үтә икән, гомер бик тиз үтә икән, хәзер инде мине дә әни сине кылып киләм икән. Бер җир белән бәйләнгән без, бер җир белән бәвелгән без. Җанда бер йөрәк тибеше, бер бөтенгә әйләнгән без. Әниең ки сине дөньяның яктысым, әниең ки сине җанымның яртысым. Ризыкка килгәндә мин сайланып тормыйм дип кистереп куйды Инсаф Марданов. Һәммәсен дә яратып ашыйм. Яраткан ашымлыкларым бик күп. Мин үземне иң бәхетле кеше дип саныйм, чөнки нәрсә ашыйсым килә, шуны ашыйм. Кайчан ашыйсым килсә, шул вакытта ашыйм. Кайберәүләр кебек кичке 6-дан соң интегеп ятасым юк дип шаярды ул. Әфәрин, лайыклы урынны тапшырыр вакыт. Шешенле җилләргә
Минем яраткан ашым әлбәттә миште пешкән итле бәлеш ди Айнур Галямов. Әлбәттә, дәүәне пешергән аеруча тәмле була. Айнур, бүген син яшьлек тавышының яңа үрләрен яулыйсың. Котлыйбыз һәм карыйбыз. Позиция артта қалды. Алда бары тик бер баскыч. Кемнеке булыр икән ул? Без моны тапшырубызны искә алгач ачыкларбыз. Yıllar uterdine bugün gider.
менен кесине дөньяны яктасам. Әнең кесине җанымның яртысам. Әнең елама бары елама. Әнең мин бит гел синең яныңда. Жираттағы босқышыны яулаушы жүрші бізнің яратқан рызығы ол француз бәрәңгісі. Күптен түгіл өзі де пішіріп қораған, ләкен әнейін пішіргені темлерек болады ол. Шынки әнейлер пішіргені фәріште қонатын тұға деп етелер бұд. Ашықлағаны бұлшы, интемлі ризық ол
күңел белән бирелеп пешергән ризык. Ашларыгыз һәр вакыт тәмле булсын, өстәлләрегез мул булсын. Шуның белән яшьлек тавышын йомгаклап, бүгенгә мин Диләнигматуллина сезнең белән саубуллашам. Исәнмен булыгыз.